Эфирден алқар вақытта студияда Осым Риева исәмсіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Хәйриеге балалар да қушыла. Қалабызда балалардан балаларға исемлі Хәйрие ярминкәсе ұйыштырылды. Балаларыбызға үрнәк болсын деп бүтін мәжілісіне көрсетеміз. Әлхамдулилlah, тәмле ризыклар, сметанниклар, пиццалар пішірдік. Бек яхшы матур етіп катнаштылар, бек яратып біздің ризыкларыбызны алдылар. Ғөреф-гадәтләр сағында Яңа Нәдер ауылында Урам бәйрәме узды. Бұл 2010 еллар тирәсендә барлыкка килде. Һәр ел сайын урамның үткәре урыны алмашына. Менә үткән елны Куйбышев урамында иде. Салкынбызда Кайнар уен. Ознакайда хоккей буенча турнир үтте. Азнакай бызында бүген 11-12 яшьлек малайлар очраша. Уен җәйге булса да, алар көзге сезонга кирешәләр. ЮХИДИ хезмәткәрләре йөртүчеләрне дә, пассажирларны да юл кагыйдәләрен үтәргә чакырып профилактик чараларны уздырып тора. Куркынычсызлык кайышы, юл билгеләре, тизлек режимы – буларның һәр кайсы юллардагы иминлекне тәэмин итүче төп шартлар. 5 августтан 14 августка кадәр Татарстан буенча куркынычсызлык коюшы профилактик чарасы уза. Әлмәт районындагына акция башыннан 85 хокук бузучы ременсез тотылган. Ә бу аларның юл транспорт халакәтендә исән калу ихтималы берничә тапкыр кимитә дигән сүз. Согласно исследованиям Центров транспортной безопасности, использование ремней безопасности снижает вероятность гибели или получения травм при дорожно-транспортных происшествиях для водителей и пассажиров переднего сидения на 50%, для пассажиров заднего сидения на 25%. При опрокидывании пристегнутый ремень безопасности повышает шансы на выживание в 5 раз. Юл төзекләндерү эшләре алып барылган урыннар аеруча игътибар таләп итә. 2024 елда гына Татарстанда мондый участокларда 25 кеше һәлак булган. Күпчелек очракта сәбәп тизлек режимын бозу һәм юл билгеләрен игътибарсыз калдыру. Мисал өчен, кичә генә Сөләйманова урамында шундый очрак теркәлде. Просим вас быть предельно внимательными и соблюдать правила дорожного движения. Хөрмәтле автомобиль йөртүчеләр, юл эшләре алып барылган урыннарда тизлекне киметегез, вакытлы билгеләргә һәм юл эшчеләре күрсәтмәләренә игътибар итегез. Бу сезнең һәм башкаларның куркынычсызлыгы өчен бик мөһим. Следуйте указаниям дорожных рабочих и сотрудников госавтоинспекции. Бу участокларда кисәтүче билгеләр булуга карамастан кайбер йөртүчеләр тизлекне киметми. Инспекторлар искәртә, иң куркынычы штраф түгел, юл кагыйдәләрен бозу фаҗигага китерергә мөмкин. Алия Муратова, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәрендә беренче мәртәбә балалардан балаларга исемле Хәйрие балалар ярминкәсе үтте. Әлеге чараны Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар Хәйрие фонды белән берлектә оештырды. Сүз Энҗе Хәсәншинага. Балалар Хәйрие ярминкәсе Әлмәт кызы Рамина Галимовага реабилитация һәм дәвалану өчен ярдәм йөзеннән оештырылды. Сегодня мы здесь собрались для того, что действительно всех нас объединяет. Это неравнодушие к тем, кто нуждается в нашей помощи. Ярминкәдә сату өчен балалар ата-аналары белән берлектә кулдан ясалган эшләнмәләр, картиналар, тәмле камыр ризыклары һәм эчемлекләр әзерләгәннәр. Чараны ачып, Ансар Хәйрие фонды директоры Руслан Бажутов ярминкәдә катнашучыларга мөмкинлекләре шикле булган Әлмәт кызына ярдәм иткән өчен рәхмәт белдерде. Әлмәт районы имам мөхтәсибе урынбасары Фәннур хәзрәт Кәримов садака һәм башкаларга изгелек кылып, ярдәм итү кешегә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән нигъмәтне арттырылуына сәбәп булуын билгеләп үтте. Аллаһ Тәгалә Кур'анда да әйтте: وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Бір-бірігіз белән изгелек кылып, изгелектә ярдәмләшегез,
Takvalıkta yardımlaşırız diye aytı Allah Teala. Ярминкәдә катнашучыларга рәхмәт сүзләрен Рамина һәм аның әнисе Светлана Галимова да җиткерде. Ярминкәдә катнашучы ата-аналар һәм балалар бу изге эштә катнашу максаты белән уртаклаштылар. Без инде семьябыз белән катнашабыз. Тәмле ризыклар алып килдек кызларыбызга, балаларыбызга үрнәк булсын дип бүтән мәҗлесне күрсәтәбез. Әлхәмдүлилләх, тәмле ризыклар, сметанниклар, пиццалар пешердек. Бик яхшы матур итеп катнаштылар, бик яратып безнең ризыкларыбызны алдылар. Без бик шат, әлхәмдүлилләх. Инде ярдәм йөзе белән булсын иншаллах. Бу чара турында тулырак итеп 15 августта 19 сәгать 35 минутта эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗе Хәсәншина, Рамил Безердинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Яңа Нәдер авылында татар халкының матур гореф-гадәтләре шактый сакланган. Шуларның берсе Урам бәйрәме. Уттай урак өстендә бераз халыкны ял иттерүче икенче Сабан туйы яны авылда яшәүчеләр. Кичке җәйге бәйрәмдә Алса Әхмәтҗанов да булып кайтты. Урак өсте, бакчаларда җиләк җимеш җитешкән чак. Авылдагы эшнең күплегенә карамастан, Яңа Нәдер авылында елда җәй ахырында Урам бәйрәме уздырыла. Әлеге чара беренче чиратта кешеләрнең аралашуы һәм берләшүе өчен эшләнә, дип билгеләп үтте авыл җирлеге башлыгы Сирин Минибаев. Киләчәктә дә менә шулай бергә-бергә кулга-кул тотынып, авылыбызның һәрбер туган проблемасын, мәсьәләсен инде бергә-бергә шишәрбез дип уйлыйм. Менә шушындый матур традициягә әйләнгән бәйрәмебез хөрмәтеннән инде мин сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек телим. Гаиләләребезгә тынычлык. 15 ел дәвамында бәйрәмнең үткәрү эстафетасын Яңа Нәдернең һәр урамы чиратлап кабул итә. Быелгы очрашуның хуҗалары Тукай урамында яшәүчеләр. Димәк, очрашу урынында ел сайын үзгәреп тора. Һәм анда яшәүчеләр мәдәният йорты коллективы белән берлектә программаны уйлап оештыра. Әлеге чараны оештыручыларның берсе Ленар Григорьев. Бәйрәм дә аның капка төбендә уза. Елга Сабан туй бер генә булмасын өчен, һәрбер авылның үзенең үзенчәлекле бәйрәме булсын өчен ясалган бәйрәм бу. Үземнең хәтеремдә бу 2010 еллар тирәсендә барлыкка килде. Һәр ел сайын урамның үткәрү урыны алмашына. Менә үткән елны Куйбышев урамында иде. Кызыклы уеннар, авыл халкы көче белән әзерләнгән концерт, халык алып килгән күчнәяшләрдән чәй табыны һәм пылау. Урам бәйрәме программасы бала чагалардан алып, өлкән яшьтәгеләрне берләштерә. Бүгенге бәйрәм бик күңелле бәйрәм, бик кирәкле бәйрәм дип уйлыйм мен. Менә безнең авылда елда оештырыла, елда бик күңелле итеп үткәрелә, үткәннәргә кайтабыз. Яшьләр менә шулай тәрбияләнеп үтсә, шушындай тәрбиядә урамдагы бөтен халыкның үрнәк итеп куеп, менә шушы халык үрнәгендә, үткәннәр үрнәгендә яшьләр тәрбияләнә. Уттай урам өстендә урам бәйрәмен быел Тукай урамы халкы инде үз өстенә алып, матур өстәлләр, матур концертлар оештырып, башкарып чыкты. Киләсе елга бу традицияне кабул итә Партизан урамы халкы. Алса Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Авылларда электән үк нигез салынган бәйрәмнәрне калада яшәүчеләрнең дәвам итүе дә күркәм күренеш. Соңгы еллардагы ишек алды бәйрәмнәрнең максаты үзара дуслыкны ныгыту. Музыка астында лимфодренаж гимнастикасы, Валентина Вершинина картиналары күргәзмәсе, Ленин урамы 4 адресы буенча узган ишек алды бәйрәме 3-нче буын вәкилләренең активлыгыннан башланды. Биредә үк эзләү отрядларының Бөек Ватан сугышы узган яу кырларына алып кайткан табылдыклары күргәзмәсе. Балалар өчен остаханәләр уза.
Безнең халыкта җир биюсез бәйрәмнәр булмый. Калабызда эшләп килүче үзешчән халык ансамбльләре коллективлары чыгышлары кичнең өчен бизәге булды. Ә шәһәрдәшебез Алексей Волков чыгышына барысы да рәхәтләнеп яшьлек биюләренә кушыла алды. Безнең ишегалды төзекләндерү программасы буенча биредә яшәүчеләргә яңа асфальт түшәделәр, балалар өчен яңа уен мәйданчыгы, спорт җайланмалары урнаштырдылар. Буларның барысы да халыкның теләген исәпкә алып башкарыла. Бу мөмкинлек халыкның активлыгы нәтиҗәсе. Шуңа күрә район башкарма комитеты вәкилләре җирле активистларга рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Наших соседей, наших активистов. Бәйрәм күңелле уеннар һәм бергәләп чәй ишү белән дәвам итте. Радифа Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татулыкка илтүче тагын бер проект Татарстанда җәй. Бу юлы безнең иҗат төркеме күршедә узган шундый бер чараның шаһиты булды. Татарстанда җәй проекты республикабызда 1 июньнән старт алды. Аның кысаларында торак пунктларны күп санлы почмакларында ишегалды уеннары, лагерьлар, паркларда гаилә бәйрәмнәре, өмәләр, бию кичәләре һәм башка кызыклы чаралар уздырылу күздә тотыла. Максаты татарстанлыларга күңелле җәй бүләк итү һәм республикадагы җәмәгать киңлекләренә халыкны җәлеп итү. Радужный будет? Это какой? Разноцветный? И у меня. Нур балаларга һәм яшьләргә психологик ярдәм үзәге ишегалдында узган ишраттагы очрашуда шул күркәм вакыйгаларның берсе. Биредә ачык һавада балалар өчен иҗади остахана узды. Анда катнашучылар үзләренең фантазияләрен һәм сәнгати сәләтләрен күрсәтеп, гипс фигураларын һәм рәсемнәрне буяды. Тәҗрибәле педагог психологлар кулы астында өстәл уеннарында күңел ачты. Белгечләр мондый остаханәләрнең балалар өчен генә түгел, өлкәннәргә дә файдалы булуын искәртә. Это влияет на всех как бы с положительной стороны, потому что возьмите ребенка, возьмите взрослого человека, да, это по-разному, конечно, влияет, но оно обязательно влияет в положительную сторону, потому что каждый человек, даже хоть взрослый, хоть ребенок, он в это время раскрепощается, да. У него открываются какие-то вот свои творческие потенциалы, да, фантазии, да, вот то, что, может, он в детстве не реализовал, да, а тут в этом есть такой как бы момент, когда он может выразить себя. Татарстанда җәй проекты балаларның үсеше, аларның эмоциональ һәм социаль иминлеге өчен шартлар тудыруның мөһим мәйданчыгы булып тора. Татарстанда җәй проекты әле дәвам итәчәк. Чираттагы шундый очрашу киләсе шимбә булачак дип ышандыра оештыручылар. Аның өчен махсус афишаларны карап барырга онытмагыз. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәре Боз сараенда хоккей буенча турнир узды. Анда Әлмәт шәһәреннән килгән Акбарс нефтяник һәм Түбән Камадан нефтехимик командалары көч сынашты. Яшь хоккеистлар белән Илмира Шәрифуллин да аралашты. Азнакай бозында бүген 11-12 яшьлек малайлары очраша. Уен җәйге булса да, алар көзге сезонга керешәләр. Платон Евдокимов Әлмәт шәһәреннән килгән. Акбарс нефтяник командасы өчен чыгыш ясый. Ул үзәк һөҗүмче. Люблю играть в хоккей. Хоккей уйнарга яратам. Бу спорт белән теләп шөгыльләнәм. Команда белән булырга яратам. Бергәләп каяда булса барырга, кинога йөрергә яратам. Нефтехимик көчле команда, җиңәргә тырышырга кирәк. Кирилл Чернобровкин Түбән Кама шәһәреннән нефтехимикта инде 6 елдан артык шөгыльләнә. Хоккей – это очень сложная игра. Хоккей бик катлаулы уен. Монда уйларга, бер үк вакытта куллар, аяклар, баш белән эшләргә һәм бер кайчанда бирешмәскә кирәк. И никогда не сдаваться. Тренерлар белдерүенчә, бу иптәшләрчә матч, ягъни сезон алды әзерлеге. Кагыйдә буларак, мондый ярышлар барлык командаларда да уздырыла. Мы уже 2 игры сыграли, товарищеские, играли против команды Сургута.
Без инде Сургут командасына каршы 2 уен уйнадык. Түбән Кама әле башлый гына. Алар белән күптән очрашканыбыз юк иде. Алар белән уйнау күңелле. Ике командадан да яхшы хоккей, яхшы кәеф көтәбез. Иң мөһиме, балалар тырышсыннар һәм бүген үзләрен иң яхшы яктан күрсәтсеннәр. Вспоминаем, что умели, чему научились. Өйрәнгәннәрне, белгәннәрне искә төшерәбез, яңа сезонга әзерләнәбез. Алар инде 6 ел шөгыльләнәләр, уңышларыбыз да бар. 2 ел рәттән без Идел буе беренчелегенә 2нче урынны яуладык. Бу сезонда да шулай булыр дип өметләнәм. Яшь хоккейчылар бездә үзләрен кыю тотты. Беренче уенда Түбән Камалылар көчлерәк булды, исәп 5-1. Икенче уен Акбарыс нефтяник командасы өчен уңышлы тәмамланды. Алар 4-2 исәбе белән җиңү яулады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.